люстры вода текла, ламинат весь у нее разбух. Это кошмар, что был. Birinchi qorni ko'z yoshlari bilan qarshi oldik deydi Kurashov uramındagi 32-chi yurtda yashovchilar. Qorli yomg'ir suvlari iski qatdagi fatirlarga ham podyezga o'tdi. Birinchi qorlar yomg'irlar boshlangach, bundan oqdi. Birinchi etajga qatla oqdi. Bizning buni abilar o'zlari jeydilar, jeshtirdilar, barısında sirtib jirdilar. Diana Babayeva 6-chi qatda yashaydi. Hozir yomg'ir yog'gan sayin qo'rqib turamiz deydi. Avgust ayında başlandı. Başta eybet işlediler. Anları koyadır gittiler. Именно уже сентябрь, октябрь işler barmый. Yağmurlar, qarlar yağı, su basa. Bu iski qatdagi fatirlarning birisi ko'rganimizcha suv to'shamdan oqqan. Sheleklab yerga to'g'ri keldi deydi Xo'jabeka. Tog'i shunday xil qabatlanmasin uchun bor yerga da paket jayilgan, to'shamdan yoqtirtqichlar olingan, hozir ular o'tsiz o'tirga majbur. Podratchi uyushma tubani sentyabr oyida yopib bitirga tegish bo'la. Bu turda maxsus e'lonlangan. Endi oktyabr oyi tamomlanib kela, lekin ishlarning yortig'ina boshqarilgan. Подрядчик, который не владеет ни техникой, ни стройматериалами. Подрядчы uyushma bizga ye texnikabız, ye tüzüm materiallarыбыз, ye ise kran, ishchilar yo'q deb javob berdi. Remont yasovchi xizmatkorlar ise bizga o'qisha to'lamilardi. Nindi javobsiz uyushma yasaysan bizga kapital çeklendiruni. Они говорили то, что идет дождь. Олар безгә яңгыр яуганда эшли алмыйбыз дип җавап бирде. Хәзер ул еш явачак, аннары кар башлана. Kurashov uramındagi әлеге йорт 2021 елны капиталь циклендиру программасына кертелгән. Собственникам данной квартиры подрядная организация возместит причиненный ущерб. Түбәгә җәелгән пленка узган атада булган явым төшемнәргә чыдамый. Шуңа кайбер йортларга һәм подъездга су ага. Подрядчы оешма китерелгән зыянны каплаячак. Безнең төшерү төркеме килгәнгәме түбәдә 2 эшченең чүкеш каккан тавышы ишетелә башлады. Аны әлегә пленка белән каплыйлар. Олга таба җылтаслары һәм кала җәяселәре бар. Икенче башындагы шифр бөтенләй сүтелмәгән килеш тора. Әлеге йортта яшәүчеләр чакыруы буенча Берега Вахитов районы прокуратурасы, Технадзор, Казанның трак инспекциясе һәм трак коммуналь хуҗалыгы фонды вәкилләре килде. Подрядчы оешма җитәкчесе алар каршында хисап тотты. Сейчас какой процент выполнения каких видов работ сейчас на данный момент? 60%. В данный момент идет настил, профнастил. Подрядчы оешма циклендирүне тизләтү өчен эшчеләр санын арттырырга вәгъдә итте. Барлык эшләрне дә 1 ноябрьгә тәмамларга ышандыра. В связи с поступившим обращением Kurashov урамындагы 32-нче йортта циклендирү эшләре вакытында башкарылмау сәбәпле тикшерү уздырабыз. Хокук бузучылар ачыкланса, тиешле чара күреләчәк. Әлегә бу йортта яшәүчеләргә подрядчы оешманың сүзләренә тагын бер кат ышанырга гына кала. Чулпан Касыймова, Алмаз Ятдинов, Яңа Гасыр каналы.